Хорошо. Я высажу тебя здесь и отвезу в Элла-Пагау, главная лаборатория Кригера. Я отметил нужные цели на твоем компасе. Будешь знать, куда двигаться. Кстати. Так это был ты, ублюдок. Я найду тебя и вырву тебе горло. Я знаю, где ты. Я уже иду за тобой. Джек, переключись на новую частоту. Дойл, похоже, тебя раскрыли. Твой друг как будто бы сильно расстроился. Черт, он знает, где я. И может отследить нас по моему датчику. Нам надо торопиться. Барыгызга да сәлам дуслар. Без сезнең белән күргәнегезчә Far Cry 1 үтәбез. Мин Газиз Фаттахов. Теге сериядә без хәтерләсәгез, инкубаторларда йөрдек, андагы җин тешкәйләр, җин сикергәкләр, камыр батыр абыйлар белән эш иткән идек. Безгә дошманнарча мөнәсәбәттә булган. Миңа әйтергә кирәк, бер дә ошамады ул. Чөнки анда да без үлгәләдек, үтүе җиңел булмады. Һәм карагыз, монда шо үсеп килүче пальмаларга вакыт үткән саен ничек алар үсәләр. Безнең биремебез, игътибар итегез, беренче утрауда безгә тырыга, төшергә кимәдән. Монда безнең дошманнар йөриләр. Безнең монда танк табыгай. Монда инде безне көтеп торалар, гөлдәгечә дишегеннән сызылсын. Чтобы вывести систему из строя, надо уничтожить все передатчики в этой зоне. Ты узнаешь их по высоким антеннам. Если я правильно помню, они проводили взрывные работы на ближайшем к нам острове. Если повезет, ты найдешь там взрывчатку. Ишеттегез, сез монда безгә берничә антеннаны юкка чыгарырга кирәк, аның өчен безгә табарга кирәк шартлаткычлар. Шартлаткычлар алар безнең. Менә монда алга төртеп күрсәтә тамга. Аны бит инде 150 гаскәри саклыймы? Мин дөрес әйтәме? Аны карау безнең патроннар. Әйтергә кирәк, җитәрлек. Бу эш өчен мин җитәрлек дип уйлыйм. Әле алар биргә дә тиешләр безгә, ләкин шулай да саклык комачауламас. Башта без тикшерик алар кайда, алар ничәү. Менә мин монда күрәм өчне хәзер. Әле менә монда 4-нчесе йөри. Индикатор буенча сез алып барсак, без әлегә беркем дә күренми. Ләкин бу теләсә кайсы вакытта үзгәрергә мөмкин, чөнки менә моннан килергә мөмкиннәр. Һәм инде алар үзен күрәләр дә, тотына инде монда җәһәннәм. Аңлаганымча, ул шартлаткычлар кайдадыр менә мондаймы? Булмыймы икән берәр ничек аларны алып таярга шундуга? Безнең монда таш бар. Что это за звук? Кызык. Far Cry 3-тә дә бар улай бер. Таш белән дошманны бүтән якка юнәлтү. Ул тайды. Дигез әле бездә. Что это было? Юк, бу корал белән булмый. Менә алар. Уен сакланылды һәм без тоябыз. Буларга игътибар итмичә, без тизрәк тоябыз. Без тизрәк тоябыз. Безгә монда, ләкин безнең монда киме, һәм безнең монда көтү белән дошманнар булмады, безнең бу планыбыз эшләп бетмәде. Кирәк булган икән барыбер буларны алырга. Чөнки аларны алмыйча булмый. Алар барыбер монда киләләр, синең арттан баралар. Алар барып сиңа җиңел генә яшәргә ирек бирмәячәкләр. Гомеребез безнең бигәс. Тагын берничә атуга, бәлки бер генә дә җитәдер. Сейчас ты умрешь. Ничек шулай инде ул? Ничек шулай инде ул? Нәрсә мин пальмага атып ятам әле? Тилердеңме әллә? Син монда. Мин сине күрдем. Ярар. Гомеребез безнең. Үзегез килегез әле монда, яме? Шулайрак. Безнең анда тагын күренә берничә дошман, менә
Бірсі бұнда бұғай. Ютубқа yüklегенде видеоның сыйфаты бик нашар гына, бик яхшы гына. Ләкин бик нашар гына. Бик каты кыскасы үзгәртә. Сыйфаты бик тә төшә. Шуңа бәлки сез аны күрмәссез дә. Аны каравы мин күрәм. Һәм мин егылам бугай. Якынрак килергә кирәк, ул каядыр монда дип төртеп күрсәтә миңа. Менә тегендә безнең кимәбез дә бар. Һәм миңа бик тиз арада табырга кирәк берәр аптечка. Безнең монда бар иде, мин аны алдым бугайым. Эх, әйе, мин аны алдым. Biz сакландык менә монда, бу палатка эчендә. Шуңа без хәрәкәткә кереп катсак, без тагын шундан башлыйбыз. Меңләгән дошманнар белән. Бик кирәк иде шул монда тагын берәр аптечка. Куймагандар микән монда? Шулайдыр инде, куйырлар да инде сиңа монда. Нәрсә дә булса. Ярар, әйдәгез үтеп карыйк. Бер урынны 100 тапкыр үтү беренче түгел, беренче тапкыр үтмибез алай. Булгалады инде. Менә мондагы кимә генә безгә зур проблемалар тудырачак киләчәктә. Тайып өлгермәсәк, күренмичә генә. Менә бу утрау артыннан. Аларга ләкмичә генә алар тегендә монда йөзеп торалар. Алар шәһәр безнең якка таба юнәләләр. Алар килеп җиткәнче biz мондагы дошманнарны карамадык та, бу безнең зур хатабыз булды, белсәгез әгәр. Ана ул килә. Тагын берсе монда таба юнәлә. Һәм безнең кимә монда. Мөһиме кимәгә эләкмәскә, чөнки аларда пулемет. Пулеметның татарчасын дөресен әйтәм, белмим ничек икән. Пуля очырткыч. Тагын берәү безгә монда яшерен генә килә, без кырып ятабыз. Ни дигән сүз бу? Шапма, йөрмә. Тегендә әле безнең кимә килми, бәлки монда булыр тагын. Булды безнең монда әҗәлебез. Башлыйбыз. Башлыйбыз сакланган җирдән, әлбәттә. Так. Сез мине нәрсә тишеп алмакчы буласызмы? Ник сез мине күрәсез, мин сезне күрмим, аңламыйм. Тик шулайсыңмы? Тагын шул нигә тырмага бастык, аптечканы шундук алдык. Алмаска иде аны. Калдыргай. Чөнки безнең әле гомеребез тулы иде бугай. Ләкин инде без аны кулландык, тоттык, калдык. Безнең шартлаткычларыбыз бар. Артта тагын кемнәрдер кытырында. Милләр бит алар. Яхшы киенгәннәр. Алай дисәң, башларында шлемнары да юк, ләкин үтерү авыр. Бу Far Cry нәрсә телисең син? Кайда? Тагын менә монда кайдадыр басып тора дип күрсәтә, һәм ул мине күрә. Кая син? Сине күрмим, син. Юк, башларында юк. Эшләпә генә икән. Ковбой эшләпәсе. Күрмисең әллә мине? Тегендә безнең дошманнар бар. Белмим, бәлки бу яктан да менә буладыр. Ансы шикле, чөнки анда кимәләр икәү дә бугай әле. Өстәвенә. Аны безгә якынлаша. Нәрсә, ничек уйлыйсыз? Дубль 3ме, әллә үтеп булырмы? Мин үтеп булмас дип уйлыйм. Нигә син шундый пессимист? Монда безнең кимәдә дә кытырыналар. Күрсәгез әгәр әнә мини-картада сары тамга тора. Ныкта. Нәрсә, әйдә, кил монда. Чыгасыңмы юкмы? Үлде бугай, үлде. Алдык та тайдык. Чөнки монда тоткарланырга ярамый, монда дошманнар. Күп дип әйтү дөрес булмас. Алар монда муенна көтү белән.
Алар мында берничә уйдайм. Мында тагын берсе безне көтеп тора иде, сагалап, менә ул тайды. Бетте дип өметләнәм. Мында безне тагын бер техник. Тайды кайда, әйдә. Кайчан саклыйсың син инде син бу уенны, Хаман саклама. Готово. Куда теперь, шеф? Шеф. Вот она, к северо-западу от тебя. Шеф. Кайчаннан бери син миңа шеф булдың сен, Ман каттәре. Тайды. Несе кимәләр тагын бардыр инде, әйме? Кая булсын, кая китсеннәр инде. Өстә менә була. Мында беркем дә юк, ансы яхшы. Мында нидер пирс булган бугай. Шундый кимәдән тайган тизрәк. Шундай әйберләр генә калган. Менә монда берәр саклау ясасалар, нәрсә булыр иде инде? Менә шуннан башлау бик уңайлы бит инде. Мин шуны күрәм монда бер гранатомет тоткан инде. Кулында гранатомет, шуның белән шаяру дөрес булмас дип уйлыйм мин. Монда көтү белән кешеләр. Безне инде күрәләр дә бугай. Индикатор буенча. Монда нидер тавышлар килә. Кемдер күрде мен анда шоу китте. Үзе килмәс микән? Юк. Киләмез инде үзләре. Артларыннан үзен йөрергә кирәк. Кем ул? Әйдә, тимер. Шул юлдан барасы була инде. Ләкин бу юлы ничектер сагырак. Чөнки гомеребез әз яки шулай әкрен генә барга инде, күренмичә генә, ләкин безнең тавыш киметкечлек коралыбыз да юк шуңа. Без монда бөтенесен дә теге күренмичә генә алып аталмыйбыз. Ләкин алар белән бер шәрләп эш итә алабыз. Менә алар мине күрәләр никтер, мин аларны күрмим. Алар арттан аталар миңа, аңлашылды. Оста торучылар. Үтереп булмады. Юк. Әйдәгез, бу коралны алыштырабыз. Юк, бусына түгел, менә бусына. Бусы гомерне күбрәк ала бугай. О, монда сез карап күрдегез. Юк. Дислокацияны үзгәртәбез. Тавышы килә. Орттан киләме соң әле? Менә монда чыгарга ярамый. Орттан да алалар. Ишек тидереп булмыйсың алар, кара инде. Кискеннәр алар, Нинди корал бу? Юк, бу теге миңа ошап этмәгән корал. Мин ошатмаган. Бу безнең кулдагысы кебек. Безнең монда тагын бер утыра. Һәм бу безне инде күрә иде. Кара, монда да көтү белән котырыналар бит. Бу теге безнең гранатометчыдыр инде, әйме? Әй, нягузе. Яки ул безне, яки без аны. Нәрсә, ала алмадыңмы әллә, Әллә инде үзе катты шунда. Кем соң безне анда күрә? Булмады бу. Анда безнең тарап пулеметчы тагын. Безнең гранатометчы кекрәйеп катты бугай үзенең шартлатуыннан. Монда безнең тагын кунаклар килдеме әллә? Ник алыштырдың син коралыңны? Тома буенча безнең граната шартлады нәкъ аның кырыенда, ләкин ул үлмәде. Бу уенның глюклары исеңне китерә инде. Без мондан ничек үтәбез? Бетте, безнең монда юл юк. Теге надан гранатометы белән тагын
Біздің үтесі жолыбызны да шортлатқан. Мәғанасыз тәрі. Нексен құтырынмыз? Құтырынмайм. Мен өзім білем мәселе жан. Ник мен бұларны олам. Ник олам, бәлки остан... Енді әлі остан барып қарайық, çünkü мұнда көрәсіз өзегіз юл шартлы, юл бәті. Әміна остан нешік? Мен білмейм де. Оларға көрінмешігіне мұнда барып болмай, оларына оласы бола, жиыстырасы бола бітімісінде, екі күймені оласы бола, мұнда күйме де ерей. Әміна мұнда юл бар екен. Бәлки бір нешік тойып болыр. Бұлар несе де болса ішлерге кірішкенше. Алар әлі оңламай тұралар несе ішлерге екен. Һәм біз тезгене, мұшылай. Бізге енді тұндыралар. Yok малайлар. Бұлай да болмады. Нәрсе деген сөз бұл? Біз жаққа көшіп отырдық. Дубль неше? 4-5. 4-шісі бұғай. Нәрсе ішлерге. Бұлай бетінде болмай. Бізге мұна шул мұнараны шартлатасы болайын. Ләкин мұндағы юллар, алар шартлылар. Демек бізге сиздірмешегіне. Ләкин бұнда да бұлар білән отышып ері болмай, çünkü үстен бізге тұндыралар. Тағын мейлен гранатометтан. Бұлар біздің іш түгіл. Бұлар әлеге біздің көрмейлер бұға. Ярар, көрмеселер яқшы. Кеттік. Биттес ара біздің Джек Карвер. Несе бұл құрал деп тұрам. Мұнамда тауыш киметкішілік құрал болуы битте файдалы болар еді. Ләкин біз аны енді әлі қашан бұлға баттық. Керегі болмас деп. Икісі синхрон рәуішті ұтырдылар. Қызық еттіріп. Şimdi tamam bizim kütüğü bilen шығарады еш. Шуңа кезелі шуны отып қойық. Біздің енді төгінде біздің бойынша гранатометтен тұндыралар бұғайым. Ей. Керек ми? Бір нәрс. Керек ми? Бір пайда шапма. Керек ми? Міне біздің бойынша енді тұндыралар. Үшіп кетті бұл. Қорағыз әлі сіздің снайперка қыз жоқ ма? Әне тігіндегі надан тинтек дегенерат білән әзірек. Оңна шырға. Тігінен да аталар, мұннан да аталар, біздің фронт яғынан да аталар, профиль яғыттан да аталар. Екен қойда ол. Қойдасың. Мен анда барыға қорқам, çünkü мен атам деп тағын басмаға тейдірсе, біздің тағын шул балық башы болайын. Үйде көзелі тезгене мұны шында кіріп тойық, әйімі. Хам бір кімді бізге мұнда атмай бұғай. Тезірек, әйде. Мұны шылай. Бізді кімдір көрем, ләкин мен аңламайым. Кім? Біздің тағын мұнда ерелердерін, әйімі. Әкірін. Екісі шында кескін. Хал біздің жиылды, хам шоптырдық, тезірек. Біздің көргенше, Аллаға шүкір мұнда біздің бір кімде жоқ. Шығып тоябыз да, отырабыз. Eyde, сақлан. Аңғыра. Мен де мені күлуден өлемін қар. Ойын сақлады. Шынды жеңілілік. Жел тапыланда шырға дейсің ме? Әнәттігіндегі біздің дұсқайларыбыз бізге отмасларың кәсін.
Yok, alar indi atmaslar. Çünkü atır için alarga indi. Mana bu yurtuşiga to'xtarga to'g'ri kelishak. Esa bizga tegindami? Eyde. Menga narsalar keldi telefonga. Menga xat. Menga endi ixtibor etib turmayman. Kerak bo'lsa shaltiratirlar. Bizim bunda düşmanlar yoktur deb ümitlenim. Çünkü benim ömrüm gillegeçe tüpte. Kime bilen biz problemni şiştik. Barabız alga tabi. Kimlerimiz. Diksin bunda birgine aptiçka da yok. Ben anlamam. Diksin bunda checkpoint'tan checkpoint'a tışa yegirip yürüge. Nefse biz var. Var değil. Birey bizde yok. Mine buguna var. Ara biri bulsa. Tek. Nersende? Bizim de manaralar. Hem elle koluna granat emip tutkan indi. Malay. Bizim bit birey yok. Ey, mine minani küçük binokldan ko'raman, u mana shular gana ko'ra bizni. Qurollanmagan ko'z bilan, aymi? Mana minani ko'rmayman misolga. Mana bizning quvoqlar, lekin u bizni emish ko'radi. Ham u bizning bo'yicha tundira bilmayman. Jamoat men buni necha o'tarman. Chunki benim 0 snayperkada 0. Ham benim Джек Карверна дөрсәре куллары калтырый. Өстәвенә минеке дә калтырый. Эх, булмый бит. Якынрак килергәме соң? Якынрак килеп менә шул кыя артына качып берәр ничек экрен-экрененә ятып чыгып булса да. Юк. Булай да булмый. Безнең менә нәкъ безнең өстебездә. Eyde. Kulaklar arasında böyle görünmeydi. Of. Ne diyeceklik. Ya. Jingillik diyecek mi? Bunda tank granatı mı? Yok. Biz... Lakin ağa tiydiriwi de jingildi o. Çünkü... Mana men de görmeyim. Qo'ya ekan. Ne qo'ya o'ldimi qari yo'qmi? Birinchi letog'ina qoldi. Позволили бы они... Alla mashina bilan bizga to'g'ri yo'nalaymi? O. Yo'q. Bizim de pulemyotchi ham bizim bo'yicha tag'in snayper atab qo'yayim. Mana bunda tag'in bir qiya bor bizning. Endi shu qiya ortidan qo'shib o'tib qo'yik. Mesela. O'tirayik. Qo'yamiz bizni. Qaralsan, bir otoda hali boshina tegdi endi. Umr bo'lmaganni. Bularni oluvdan foyda yo'q deb bildim, chunki bizning bunda turali mana bu. İkisi de iki yoqqa qirga ketdi. Ama birisi tegmaydi. Bizim patronlarımız da ko'p tugul. Eyde. Hatta söylep de olmayayım. Kommentariyga, anlatmalarga xalimda qolmayın. İxtibarını bir şu alta bu. Tura indi siyali o'zining pulemyotini. Tushdi. Bo'lmadimi? Ya shunda. Eydegiz deb bo'lmadi. Mana u bizni eliga ko'rmay. Eydegiz ani shundoq olib qo'ydik. Ko'rdi. To'yamiz. Bu bizni shundoq ko'ranikdir. Men uni anglab o'tira olmayman. Bu Far Cry'ning bunday yog'in.
Бул биздин хатта кыя ошода көрө. Мында чыгуунун биргене де файдасы болмаса, эжелден башка бүтөн бир биз аны таба алмабыз. Чүнкү көрөсүз мында алар бик тиз көрөлөр. Нек биздин кырыйыбызда шартлый. Belki алар үзләре мында бер ничек килерлер, теге юлына килеп җиттеләр бит. Безнең буенча снайпер да ата, безнең буенча атамда. Гранатометчы да. Измә безне изәләр. Шуңа күрә җәмәгать мин уйлыйм бу монда минем мәшәкатьләнгәнемне шундук кисергә туктатып торырга, монда паузага куярга. Үткәч инде нарсын тегенә барып җиткәч, берничә буларны алгач, яңадан язырны башлармын. Шуңа күрә шулайрак, чөнки монда моны яздыра башласаң бик озакка китә. Яра булды. Шунда туктатып торам. Так, яздыра башладык. Без монда бүтүнүсүн дә алып чыктык, бүтүнүсүн дә иштик, тетмесин теттик. Һәм башка шундый төрле сүзләр. Кыскасы көчкә булды бу. Мени берничә тапкыр тегендә дә, әнә дилтапланга утырганчы да үтерделәр инде. Бер тапкыр кимәгән, аннан тагын астада кешеләр булган, алар да мине үтергәләделәр. Шулай итеп, 5-6 тапкыр үлеп, тәки менә шуны үтә алдым. Һәр менә монда иң мөһиме кекрәйеп катмаска. Монда үтү авыр булмас дип уйлыйм, чөнки монда безнең броня тулы. Тагын гомер тулы. Беркемдә юк. Берсен генә монда снайперкадан атып үтердем. Снайперга безнең булды хәр 9 патрон, ансы бик тә шәп. Самса булды. Погоди-ка минутку. Странно. Сигнал все равно не проходит. Роу установил где-то запасную антенну. Погоди, надо рассчитать. Вот она, к западу от тебя. Они установили мобильную антенну на корабль. Собакалар. Этләр, эт җаннар. Жәл менә монда ишелгәндә тимер тавышы килми. Машинага утырабыз. Билгеләнгән томга таба барабыз. Мәссәм. Монда шундый тикә ярлар. Ау. Менә безнең кимәбез. Я смогу с этим справиться. Как окажешься на борту, размести взрывчатку на Анда бит инде кешеләр бар инде. должно сработать. Булмыйчы. Безгә монда аталар. Гранатометтан аталар безгә монда. Бездә снайпер да бар. Бер тулы броня һәм гомернең 5тән берен, 6дан берен алды. Нәрсә синде генә бар дип белсәң әллә? Юк, инде болай булмый. Ләкин болай күренмәскә бик җайлы. Ул да мине күрми, мин дә күрми. Яхшы икән эшебез. Кая. Ана. Шулай. Әзер турайда тур. Никсен син. Бу бит безнең имеш снайперканы белән йөреп булмый. Авыр имеш ят. Кая. Безгә монда таба килә. Ярый әле агач бар. Тур. Ал инде. Тойдык. Булды безнең анда кешеләр бетте бугай. Шулай дип үтленәм. Юк, безнең монда тамыры бар. Шу безнең тойдык. Булмый бит әле бу. Әллә инде. Нәрсә дигән сүз бу? Ул димәк качкан артка. Начар. Монда чыкмаса, без аны һәр берничек тә ала алмыйбыз моннан. Безгә бары тик менә шул бер генә юл бар безнең. Шулай. Ләкин бу кимәгә ничек утырырбыз без үлмичә, мин әлегә белмим. Булай асылда без инде кекрәергә тиеш шулай каты бәрелеп. Буламыз инде шулай гына. Һәр ничек менә без инде безнең
Nerse bu? Oh, bunun bilen beni bula. Ул koyadır bunda. Üste koyadır. Üste o. Что за чертовщина? Tamam, kimdir var? Kim? Kim var? Mine. Bizim de var. Oh. Mine bu. Koral. Men bunda bizim yaxşı birler. Idegi zalaşsa nerseni bulgap atabızsın. Bu bizge kerek bulur mu ekan? Yarar. Haliga turib tursin. Bizning qurollarimiz eskilari. Seshlarga bizga. Yog'liq baganamini monshirga kerak. Har qo'yamiz. 25 секунд. Мне надо уносить ноги. Qo'ya. Может, на носу корабля меня не достанет? Karabil kuymaning shundaqmi? Bilmayman. Sen shunday shortlatqich qo'yding, ustavini yog'liq bag'ina qo'yding. Bundan nechik tiymasin deydi sen. Bu bizning suzilib yotgan yolita. Все, я закончил. Пора сваливать. Bo'ldi bu. Har bizni kiyma botayın, deymi? Черт, это Гроу. Не волнуйся, я с ним Qo'ya. разберусь. Vallahi toydiq. Bizning bunda qo'shirga bek yaxshi o'rin bor edi. Eydi. Tezdirek ol bit yaqinlash. Bizning bunda ne var ya? Nima degan? Granatомет. Qora bu narsa ishli. Bu tagi jondan ustiga ketgan. Demak, o'zing kimga botaymi? Oo, bu bizim umrimizni yaxshi ola. Bitirdi bu bizni. Demak, bizga granatomet shunday olarga kerak. Olamiz. Narsani bulg'ab o'tamiz, tek mana bu deydi bulg'ab ot. Qo'yav. Ul yo'q, tek. Demak, bizga boshqa shortlarga kerakmi? 25 секунд. Hemen narasın biz hani jingilgine Может, на носу корабля меня не alır bize достанет? öyle. O mında 14. 14 bizim granatı, bunlar raketa mı inanın narsa. Yaxşı. Hala kırınma jila. Biz devam etemiz. Turuz. Kurun bitiren ailene. Все, я закончил. Ayda Пора min сваливать. ezir alınmaz tekege. Черт, это Гроу. Не волнуйся, я с ним разберусь. Bulay tidirip bulmasın diyeyim. Yok neymiş tidirip bulsun indi olay. Oturup bulamı? Oturup bula yaxşı, ansa yaxşı. Edelim mi şulay? Ты за это заплатишь, Карвер. Yo. Маленькое путешествие подошло к концу. Dur. Neydi pulimet tavuşlara çıkaram ben. İde. Bular bilgenler indi benim şundaki kekri ekenimi şuna bir küp patronlar, bir küp neler kullanıyor. Ник мен ага тидерин түгел мисин? Битип түшүрө тийиш. Жок, тидирип болмой. У менен мага тидире ала. Мага тидире алмайт. Жок, булай тидирип да болмойшак. Жок, мага басырга тилемеген идим би. Иде. Фейспалм. Anlatmazsız. Sizip duran biz bunu uzak öteşekbiz. Değindi. Şeylik demeli. Oral. Şit dedi de. Yok, bulay da bulmadı, tekeley de bulmadı bizim sumunda. Diye bittiğinde mi? Bulmadı bu. Bu bizi aldı. Доволі які. Туги сүйеркелерге айтқан кебек. Тіке, айде. Міне мен қызық неше ған тидіріп бұлар. Тидіріп бұла.
Ошондайга тийдирип болмой. Bunun skriptler ушла жазылган, бу мен ага тийдирем, мен ага тийдирем, жок, бу баары бир. Нерсе айтерге тийиш, ушуну айтады. Бу тиймеди, міне. Биринчикте тиймей болду биздин. Күлүккү. Өтө булмас болайын мына. Бик жигин гана. Булмуйт мына тийдирип булмуйт. Eller kiteyim. Kiteye şöyle. Yok kitmi. Bizim su. Bizim su kile. Böyle tiydirdim mi tindimine ha? Ben uşulay ben yorga çıktım hani bundan havası. Deginde bir işikte biz. Resmen bulmay. Uzamdakiler mi iken bilmeyim. Eyde tekşirip koy. Çile nikilmez. Harmana bu kime tireleyle irisi bular. Bize bizga kele. Qo'rqoran sirishli. Ha, bir bo'ldi. Siz ko'rasizmi? Virtual unchik tiydirgan. Oo, ne dikisken vertolyot. Uning bilan shoyarga yaramaydi. Qo'rani dikisken var. Ekranlara geldim, bana mümkünlük kaldırıldı. Kornansın ışık silkinesi. Hatta ben de silkin almayayım, eyde çıkın değil. Bitti bu bizim ecelimiz bu ayım. Не волнуйся, я с ним разберусь. Ey, ben bana hayırında bir 6. tapır içtim. Senin разберусь deganingni. Нәрсе үшін. Сен нәрсе, мынау бүтін болған 14 ракетаны да тұндырға керек болса енді мен аңламын. Мына битаңа тимей ол, тидіріп болмай битаңа. Жақынлашым үшін мен аңа біріншікте тидіре алмаймын. Мыға тидірір үшін білмеймін, түгелік керектір. Атың да кереккенді атмай да бітеді. Eyde. Bundağı raketaların tezligi de bir tezlik değil. Bu oyunda bütünde ötürge жиынмаған енді. Bir kim gele senin zarlanıların қызып тұр. Сіңді қалыр. Eyde. Elle кетті. Ey harmına oto bitirir de. Buyursun. Gitti. Dediniz. Küttüp dur. Чего ты ждешь? Вали его. Сначала подберу тебя. Кроу пойдет на корм акулу. Извини, Джек, но мне нужна важная информация из спауна моего коллеги доктора Андерсона. Хорошая новость, я знаю, где он погиб. Я проведу тебя в зону, где он пропал, и помогу найти этот спаун при помощи отслеживающей системы. Затем должен закачать его содержимое туда, куда я скажу. Я дам точные инструкции, как только достанешь спаун. Bizga nedir kime yazıp geldi? Düşmanlar tugul bağa çünkü atlar. Şunun bilen seriyimizni bitiremiz bu. Bik yaxşı buldu menimçe. Yaxşı o'tdik. Küçük, lekin o'tdik. Barıngızga da rahmet ham. Kelasi uchrashuvlarga qadar.